Үзбәкстанда Һабантуй үтте. Ташкенттың төп майданда оештырылган байрамда урындагы башкортлар үз тирмәләрен корды. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Республика исеменнән Үзбәкстандагы милләттәшләребезне Башкортстанның аткаланган артисты, Аргымак этно-төркем итәкчесе Ренат Рамазанов сәламләп кайтты. Бүген ул безнең студияда. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Башкортстан сәламен тапшырып кайттыгыз Үзбәкстандагы милләттәшләребезгә. Һабантуй нисек үтте, милләттәшләребез нисек яшәй? Һабантуй бигрәк гөрләп үтте, шул кадәрем һагынгандар, күптән булганы юк демәдең милләттәшләребез дип. Шуңа карамастан теге бүгенге массачный режим фәлән нәмә карамастан халык арыгына күп кенә халык йыелды. 40 нисә мең проходимость дип хәбәр иттеләр тегендәге булган МВД власть органнары. Һәм дә мен инде безнең республика итәкчебезнең сәламен укып ишеттердем дә, адактан башкорт корылтайы исеменнән сәламләп исполком рәисе һәм дә президиум рәисе Эльвира Ринатовна Галимович-Галичтарның Ради Фаричтың сәламнарын yetkirib, үзем Аргамак сәламен yetkirдем. Бәлкәй генә бер концерт оештырдык бит инде Башкортстандың концерты. Башта зур сәхнәлә, онда 3 тапкыр сыгырдылар мине. Бер тапкыр сыгырды ишне, тагы сакырып сыгырдылар, тагы сакырып сыгырдылар. Шон айрым башкорт тирмәһе эргәһендә аппаратуралар корып, бу концерт теге основной концерт беткәс, бөтә халык килеп башкорт тирмәһенә булып кушылдылар. Шунда да концертта дәвам иттек. Бик матур гөрләп үтте. Башкорттар онда дәррәү генә бик әүдем башкорт тирмәгә тоешмаһа. Шул миңа сыгарып бүләк иттеләр теге нәмәкә чапан дип аталам. Шуны бик куандым, күптән шуны мен алгым килә иде. Үзенчәлекле матур Һабантуй булган, димәк, башкорт моңын яңгыратып, башкорт курайының көйен яңгыратып, милләттәшләребезнең туган моңнарга булган һаваһын кандырып кайттыгыз, димәк. Адактан башкорт тирмәһенең эсендә дәвам итте безнең мастер-класслар үткәрдем. Без корылтай исеменнән курайдар, комыздар бүләк иттек, костюмдар посылкаларын җибәрдек битендә транспортный компания менән. Булар теге хрупкий битендә инструмент. Шуңа мин аларда үзем ручной кладта алып бардым. Бүләкләрдә тапшырып, тагын бер ноутбук тапшырдык корылтай исеменнән. Шундагы яшьләргә курай, комыздан мастер-класслар үткәреп, фото, видеолар төшереп, бик канагат, бик шатланып булып калдылар безнең милләттәшләребез. Адактан инде Үзбәкстан милләттәшләребез башкорт кунакчылыгын күрһәтеп, мине төрле урыннардан матур Ташкент, Самарканд, Бухара яктарының изге урындарын, әүлияләрен, шәйхтарын күрһәтеп, шунда сәяхәт итеп сыктык, күп итеп бүләкләр биреп. Ул яктарда концерт куйдыгызмы? Ул яктарда Бухараның татаро-башкирское общество дигән оешмалары бар. Шунда башкортларны очрашып, татар-башкорт милләттәшләренә очрашып, онда ла бәләкәй генә концерт куйдык. Уларның айрым бүлмәләре бар, офислары. Самаркандта очрашып булманы, чөнки онда әле көненә 60 кеше дип әйттеләр инде. Шуңа кагыйдәләр катгый инде димәк. Өлкән агайларыбыз, апайларыбыз курыктылар йыелышырга, чөнки кем белә, Алла Тәала хакланганды хакларбыз дип әйтә. Шуңа Самаркандта очрашып булманы, әмма Бухаралагы оешма белән очрашып, шулай курай моңдарын ишеттереп, сәламнәр yetkirib, һөйләшеп, бик матур итеп аралашып, фото төшеп, шулай итеп йөреп кайттык. Очрашуга күбрәк кемдер килде? Яшьтәрме әллә өлкән буын? Яшьтәр дә булды, өлкән буын да булды. Гомумән безнең шунда яшәгән милләттәшләребез. Яшьтәр улар Башкортстандан яңа күсе баргандармы, әллә икенче буын Үзбәкстан милләттәшләребезме? Төрлесе, күбеһе күптән яшәйдәр Үзбәкстанда, ата-әсәләре шунда күсеп килгән. Ул Совет усырында күпләп ибәрәләр бит инде теге распределение сәбәп. Минем үзем кайнамның ата-әсәһе дә шулай итеп Ангрен калаһына ибәрделәр дә, Ташкентта яшәп, шулай итеп әйләнеп кайтты минең кәлеш. Бuna Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребез, яшьләргә осталык дәресләре үткәргәнегез, курай, кобыз буенча кызыксындылармы бу милли инструмент белән? Әлбәттә, улар унан алдыла, үзләре лә Башкортстанда булганда мастер-классларга йөреп, бер егетләр тавышын сыгара белә иде, әмма әдрәк дөрес түгел иде теге постановкалары. Шуларда үзгәртергә тырышып, күрһәтеп, нисек, шуннан һәм дә инде безнең
айрым эшләнгән, әзерләнгән видеолар бар. Менә башкорт теле елына арналган корылтай исеменнән грант булды бит инде. Шунда без Зайнетдин, Алтынай Валитов, Дарман, Бишбармак, Миләүшә Хәйбуллина, Аргамак һәм балалар өчен серия клипов төшердек. Шул исәптән серия мастер-классов төшерелде. Хәзер без уларны яйлап интернетка халып барасакбыз. Теге өлеш итеп, дәресләр итеп. Шул дәресләрне Алла уларга җибәрербез. Видео дәресләр. Алдан теге онлайн күрһәтеп, нисек булырга тиеш һәм дә инде хәзер калган видео менән мин уйлыйм, улар яйлап өйрәнергә тиештәр дип. Белгәннәре онлайн бәйләнеш менән өйрәнеп буламы? Музыкаль инструмент уйнарга, курайда, кубызда, шул ук. Мин уйлыйм булалар дип. Теләк кенә булһын, шулай бит. Мәсәлән, моны эзләү осталыктарын мин запистар тыңлап өйрәндем, теге төрле төрләрен. Тыва халкын тыңланым, Алтай, Монголия халыкларын тыңлап, шулай дип төрле эзләүдең төрле төрләре бар бит инде. Башкорт эзләү һәм дә улар милләттең эзләү шуларда өйрәнеп, нитеп мин теге беркем дә өйрәткән кеше булманы. Әйтергә кирәк, Бөтенләй башкортлары корылтайының башкарма комитеты агзаһы буларак бу сәяхәткә чыккайныгыз һәм бына ошо Ташкенттагы, гомумән Үзбәкстандагы башкорт җәмәгать оешмаларының әүземлеге, уларның башкарган эше турында нимә әйтергә? Корылтай бүген улар белән даими бәйләнештәме? Бәйләнеш бик тыгыз хәзер, Аллага шөкер. Моны төрле очрашулар үтте онлайн. Zoom'da үтендә безнең төрле милләттәшләребез, төрле чит илләрдә яшәгән, Үзбәкстанда гына түгел, шулай тыгыз аралашу башланды һәм дә уларга костюмнар тектерелеп җибәрелде, бит менә бүләкләр җибәрелде. Хәзер үзебезнең менә әйтәм предпринимательство, бизнес буенча, эшкуарлык буенча һораулар күтәрелде. Хәзер яйлап ошо бәйләнешләрне ныгытып тагыла әүдемрәк эшләргә дип ният итәбез инде. Буна беренче көндән безнең республика Бөтенләй фольклориадаһын кабул итәргә әзерләнә. Аргамак этнорок төркеме бул зур тарихи сарала дип әйтәйек. Яңлышмаспыз, катнашамы? Һеҙҙең концерттарығыҙҙы күрергә мөмкинме? Әлбәттә катнашабыҙ. Өсө көнө асылу тантанаһы була. Шул асылу тантанаһына фольклорианың гимнын башҡарабыҙ бергә, беренче төркем. Унда Звента Свинтана дигән төркемдең солисткаһы килә Мәскәүҙән. Беҙҙең мындагы Узорица дигән төркем һәм дә беҙ Арғымаҡ төркеме бергә сығып, ошо фольклорианың гимнын башҡарабыҙ, Алла бирһә. Һәм буны көнө ябылыу тантанаһында беҙҙең ҡыҫҡа ғына бер 15-20 минутлыҡ сығышыбыҙ буласаҡ. Алла бирһә. Беҙ инде 16-нсы йылда фольклориаданың флаг һәм эстафетаһын Мексиканан барып алып ҡайттык. Шуға нисек үткәнен күргәнебеҙ бар. Анда 200 одна еренлек штат Закатекас, штат Веракрус, тарда без урап йөрөп, урамдағы концерттарда ҡатнашып, бик матур йөрөп ҡайттык. Ундағы фольклориада бөтәһе ҡурайға тамамланғайны. Тимәк, хәҙер ҡурай менән башлайбыҙ һәм киләһе ҡатнашыусы илдәргә, эстафетаны ҡабул итеүсе илдәргә лә ҡурай менән бергә тапшырабыҙ. Алла бирһә, ундағы Сиов дигән ойошма бар, ойоштороусыларында. Remember your crazy башҡорт дип. Аны белеп торалар. Танып торалар, белеп торалар. Бына ошо фольклориаданың бөтә дөнья халыҡтарының халыҡ ижадын күрһәтеү, та Башҡортостанда үтеүе ул осраҡлы түгел бит. Был беренсенән беҙҙә төрлө саралар үтә килде. Ул берҙәмлек һәм башҡа шундай фестивалдәр, саралар. Фикерегеҙ нисек? Юҡҡа ғына беҙҙең Башҡортостанда түгел бит. Беҙҙә үтте бит инде саммиттар, ШОС, БРИКС һәм төрлө саралар үтеп тора. Мында килгәйнеләр Мәскәүҙән режиссерҙар ошо саммиттарҙы үткәргәндә. Улар нисек өйрәнгәндәр? Үҙҙәренең артисттарын аппаратура нәмәләрен китерәләр дә ойошторалар бит инде. Мында килеп башта теге кастинг һәмәгәрәк нәмә булды инде теге. Килеп тыңлап ҡарап, беҙҙең ниндәй мөмкинселек бар Башҡортостанда. Беҙҙә 5 нисә оркестр булды. Солисттар, операһынан башлап башҡорт моңона тиклем бигерәк тә матур, ифрат матур йырлайҙар бит. Төрлө төркөмдәр, этно төркөмдәр. Шуға беҙҙең мөмкинселектәрҙе Мәскәү белә һәм дә ойоштороу кимәлендә белә. Шуға беҙҙең бөтә нәмәләребеҙ әҙер. Мәҙәниәт министрлығы тарафынан бит инде беҙҙең бик матур ойошторолған. Шуға мин уйлайым, был бер ниндәй дә теге шик тыуҙырмай. Осраҡлыҡ түгел, та Башҡортостанда үтеүе. Икенсе яҡтан Башҡортостан ул Евразия йөрәге. Ысынлап та беҙ ҡараһаҡ, бөтә тирә-яҡ
Безнең атай бабайлар әйткән бит, ердән кендегендә яшәйһегез, һәр адымыгыз өчен шөкер итегез дип. Менә ошо атай бабайлар белеп әйткәндер инде. Һәм бына берничә көндән Башкортстан асылнысын мәгънәһендә еркендегенә әйләнә дип әйтергә мөмкин. Йәйгелеккә Аргамак этнорок төркеменең пландары. Әле шул фестивальный заманы инде безнең яй ул теге концертлар сезоны көз, кыш һәм яй көне башлана фестиваль. Төрле балалар лагерьләрендә ла сыгыштар яһайбыз. Шул үзебезнең республикала йөрибез. Ягъни үзебезнең үсмерләребездә лә курай кубылда уйнатырга, уярга өйрәтергә вакыт. Әлбәттә. Һәм дә яңа тректар әзерләйбез. Булган тректорда ла без хәзер теге ул бит инде Башкортстан кимәлендә билдәле. Без аны хәзер дөнья кимәленә чыгарыр өчен яңа язып, студиялар һәм сит илдә сведение мастеринг эшләп, һәм дә клиплар төшерергә әзерләнеп йөрибез. Шундайрак теге дөнья кимәлендәге үзебезнең каналларда киңәйтергә ине шуга. Шул юнәлештә эшләйбез. Теге безнең борынгы теге язмалар, борынгы дип башлангыч теге вакытта иҗат иткән вакытта язмаларыбыз бар, әмма уларның сифаттары уның өстендә эшләргә мөмкин әле. Шуга без аны яңадан хәзер яздыртып, кайсы бер теге стреляющий трек итеп әйтәгәндә аны шуларда. Һәм дә төрле американский компаниялар менән әле бәйләнештә без, улар кызыксыналар безнең этно музыка менән. Шул безнең милләттәшләребез дә бар Лос-Анджелеста, шулар менән әле бәйләнештә без. Шул әле шундай онлайн форматта эшләр алып барабыз инде. Аллаһка шөкер. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Иҗади уңышлар теләбез. Яңа йыр-моңдар, яңа хиттар көтеп калабыз сездән. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Башкортстанның атказанган артисты, Аргамак этно төркеме итәкчесе Ринат Рамазанов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.